Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатыба кайбер темалар турында. Су кергәндә бата башлый, көтмәгәндә 16 яшьлек яшүсмернең гомере өзелде. Бәйрәм намазы һәм Корбан чалу. Чалда мусульман бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Булгария теплоходы баткан көнне Идел елгасында тагын фаҗига була язды. Бу юлы аз кеше сыйдырышлы теплоход су астына китә. Бәхеткә пассажирлар коткарып калына. Янда гына катер көймәләр була. Әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. 10 сәгать 15 минутта теплоход юлга кузгала. 7 сәгатьлек юл узганнан соң ул Идел елгасының 1300 чакрымында бер якка авышып бата башлый. Белгечләр әйтүенчә, моңа пассажирларның күп булуы сәбәпче булырга мөмкин. Теплоход 15 кешегә генә каралган, ә ул көнне су транспортында 34 кеше була. Моннан тыш техник җитешсезлекләр дә булуы ихтимал. Бәхеткә пассажирларның бөтенесен дә коткаралар. Монда очрактан соң теплоходка бөтенләй утырасы килми ди шәһәрдәшләр. Это было бы страшно, конечно. А почему? Ну, сейчас трамвайчики, видимо, они такие старые, уже устаревшиеся, и на их надежды нет. Раз затонул, значит, мне это не больно-то. Деньги где-то сэкономили. То есть вы бы не стали рисковать и на борт бы не залезали? Нет. Даже я хотела, вот сейчас трамвайчик есть, который идет Челны или Нижнекамск до Соколок. С внуками хотела, а сейчас я даже не собираюсь. Һәр теплоходның транспорт иминиятләштерү документы бар ди туристлык агентлыгы белгечләре. Бәхетсезлек булган очракта пассажирларга акчалата түләүләр башкарылырга тиеш. Если, дай бог, что-то серьезно случается с судном, то до 2 миллионов идет страховка. В то же время на территории России действует собственная страховка у каждого туриста, то есть это ОМС наш известный. Вот, если вдруг что-то происходит с туристом по медицинской части, тогда теплоход причаливает, вызывает к причалу по возможности скорую и непосредственно уводит в больницу. Дальше уже в рамках ОМС ему оказывается помощь. Исегезгә төшерәм, 11 ел элек нәкъ 10 июльдә Идел елгасында Булгария теплоходы батты. Россия транспорт күзәтчелеге белдерүенчә, фаҗигага сул яктан исүче көчле җил сәбәпче була. Ул вакытта 211 кешенең 122се һәлак булды. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Көтмәгәндә кайгы, Ярчалыда су буенда ял итүче 16 яшьлек егетнең гомере өзелде. Су кергән арада ул күз алдыннан югала. Коткаручылар ярдәмгә ашыга, тик аны коткара алмыйлар. Тулырак киләсе сюжетта. 16 яшьлек егет су буена дус кызы һәм аның әти-әнисе белән килә. Су кергәндә бер заман юкка чыга. Коткаручылар ярдәмгә ашыга, әмма аны коткара алмыйлар. Здесь наши ребята, вот, спасатели были. Они ныряли, и люди ныряли. Я вот пришел, сразу разделся и начал искать, но безрезультатно. Но здесь глубоко место у нас, здесь 2,8 глубина. Видите, у нас рупора работает, каждые 20 минут сообщаем, что заплывать нельзя за буйки. Вот так, вот они кидают, вот видите, кидают. Вот так нельзя кидать. Информация все дается, а люди это не слушают. Коткаручылар егетнең мәетен 2 сәгатьтән соң гына таба. Аны яр буеннан 30 метр ераклыкта һәм 3 метр тирәнлектәге урыннан чыгаралар. Фаҗига урынына прокуратура хезмәткәрләре килә. Хәзер тикшерү эшләре бара. Надзорное ведомство даст правовую оценку работе органов местного самоуправления в части обеспечения безопасности людей на водных объектах. По итогам надзорных мероприятий будет решаться вопрос о мерах прокурорского реагирования. Хәзер фаҗиганың сәбәпләре ачыклана. Егетне суда көзән җыерган дигән фараз бар. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Шәһәр мусульманнары ислам диненең төп бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Ул хаҗ тәмамлануны белдерә һәм Ибраһим пәйгамбәр чорларын үз иченә ала. Бәйрәм 3 көн дәвам иткән. Бу вакытта кунакка йөриләр һәм мохтаҗларга ярдәм итәләр. Изге йола иртәнге намаздан соң Корбан чалу башланды. Иртәнге сәгать 3 шәһәрнең төп мәчетендә алма төшәр урында юк. Мусульманнар бәйрәм вәгазен тыңларга һәм намаз укырга килделәр. Без беренче тапкыр пандемия үткәннән соң үзебезне иркенрәк тотып, ничек элекке вакытта укыган булса, бер тагыз сафларга басып, маскаларсыз берендәй теге менә бу инде булган таләпләр
алынганнан соң жеңіллік белән барбарда намазларны укыдык. Иртәнге намаздан соң күп кенә дин тотучылар Сидоровка бистәсенә сугым өчен махсус майданчыкка юл тотты. Корбаннарның күпчелеген Тукай, Актаныш, Минзәлә, Сарман, Мензелеевск районнарыннан алып килгәннәр. Biz инде сарыклар белән 13 ел занимация итәбез. Ел сайын Актаныштан киләбез чалыга Корбан бәйрәменә. Менә бу ел 100 сарык алып килдек. Һәр вакытта менә быел 4 ел рәттән корбан шалдырабыз инде Аллага шөкер, кызым белән икебез. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Бүген менә килдек корбан чалырга. Шуннан да барысы да бик әйбәт оештырылган, барысы да бик тиз килдек, бәрәнне сайладык. Безгә тиз генә аны эшкәртеп бирделәр. Шуңа күрә организован на очень хорошем уровне диясем килә. Корбанга китергән һәр хайванны ветеринарлар тикшерә, белгечләр билгеләп үткәнчә 1000 тәкә арасында җитди авырулар табылмаган. Проверяем на наличие паразитов, болезней, бракуем. Забракованные органы выкидываем, засыпаем хлоркой. Много забракованного уже нашли? Да, много. А в основном это с чем связано? Что именно забракованное? Воспаление легких и печень, цирроз печени. Ветеринарлар билгеләп үткәнчә дефектлы органнар ит сыйфатына йогынты ясамый, шуңа күрә бернинди куркыныч та юк. Корбан 3 өлешкә бүленә. Берсе мохтаҗларга, икенчесе якын кешеләргә, калганы үз гаиләсенә кала. Корбан бәйрәме 11 июльгә кадәр дәвам итте. Лилия Гатина, Русланбек Мөхәмметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев Җәмигъ мәчетендә булды һәм дини бинаны торгызуда ярдәм итүче меценатлар белән очрашты. Ул төзелешкә кергән өлешләре өчен рәхмәт белдерде, шулай Корбан бәйрәме белән шәхсән котлады. Ул Ярчалы имам Мөхтәсибә Әлфәз Гайфуллин белән берлектә биналарны карады һәм мәчетнең булачак залында бәйрәм намазы укыды. Чарада шәһәрнең алдынгы предприятиеләре җитәкчеләре дә катнашты. Исегезгә төшерәбез, мәчет 5 каттан торачак. Бирдә 5 гөмбәз һәм 4 монара булачак. Объект 3200 кешегә исәпләнгән, ләкин бәйрәм чараларында зал 4000гә якын дин тотучыны сыйдыра алачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Приглашаем за покупками в центр шопинга Тулпар. Здесь каждый найдет товары по душе. Мебель, все для дома, одежда, обувь, экологически чистые продукты и многое другое. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях.